Беләсез, эфирда татарлар тапшыруы. Әлеге программада без сезне дөньяның төрле илләрендә яшәүче милләттәшләребез тормышы белән таныштырабыз. Бу атнада студияда мин, Эльвира Хөснетдинова эшләячәкмен. Бүген безнең программада тапшыруыбыз башында татар дөньясы яңалыклары. Мәскәүдә онлайн сабантуй. Әгәр дә инде булай килгән вакытта сабантуйга 100 мең кеше килсә, бу онлайн сабантуйга миллионлаган кеше катнашалар. Милләттәшләребез күпләп яшәгән Иске Кулатка районы. Дистәләгән мәчет мәдрәсәләре 20дән артык авылы булган Иске Кулатка турында кыска гына вакыт аралыгында һич кенә дә сөйләп булмый. Татар рухлы рус кызы. Насколько это символичный знак, что наши орнаменты смотрят на мечеть. Или Марджани Бабай смотрит на наши орнаменты и поддерживает нас. Һәр атна башында гадәттәгечә тапшыруыбызны Татар дөньясы яңалыклары сәхифәсе белән башлап җибәрәбез. Омск өлкәсендәге татар авылы Тайчыда стела һәм яңартылган музей ачылган. Татарлык сәнгате, арт-объектлар Тайчы авылында яшәүчеләрне милли тәңгәлләштерү усулы һәм тарих җипләре проектлары эшләнгән. Россия Федерациясы президентының гражданнар җәмгыятен үстерү өчен грантлары конкурсында Төмән өлкәсенең әбием автоном коммерцияле булмаган социаль адаптация һәм мәдәни үсеш үзәге дә 500 мең сум грант отты. Проект Себер татар әбиләренең тормышын яхшыртуга юнәлдерелгән. Әбиләр өчен төрле чаралар, компьютер грамоталылыгы курслары, тере акыл нейростудиясе, иҗади мастер-класслар, төрле темаларга дәресләр үткәреләчәк. 6 июльдә язучы Мөхәммәд Мәгъдиев музее ачылуга 20 ел тулу уңаеннан Мәгъдиев әдәби экологик экскурсиясе узды. Язучы йөргән юллардан җәяүлеләр һәм велосипедчылар өчен сәяхәттә барлыгы 20-25 кеше катнашты. Экскурсиядә катнашучылар музей экспозициясе белән танышты. Мөхәммәд Мәгъдиевнең каберен, туган нигезен күрә алды. 10 июльдә иртәнге сәгать 10-да Бөтен дөнья татар конгрессы милләттәшләребезне виртуаль сабантуйда катнашырга чакыра. Бәйрәм мәйданында тарихка күз салып, сөлге чигеп, тәмле ризыклар әзерләп, милли уеннарыбызны уздырып, җырлашып, күңел ачарга мөмкинлек булачак. Кызыклы мастер-класслар да уздырылачак. Безнең заман эшче яшьләр фестиваленә гаризалар кабул ителә башлады. Сайлап алу турлары октябрь-ноябрь айларында Түбән Кама, Әлмәт, Яшелүзән һәм Казанда үткәрелер дип планлаштырыла. Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы ярдәме һәм президент грантлары фонды Сотворение балалар киносы үстерү фонды белән берлектә "И в шутку, и всерьез" уены чыны бергә циклына берләштерелгән кыска метражлы фильмнар төшерелде. Шуларның берсе татар телендә төшерелгән фильм "Тимур 2", "Московский кораблик мечты", "Мәскәү хыяллар кимәсе" балалар кинофестивале гран-приен алган. 11 августтан алып 15-нә кадәр Идел яшьләр үзәге базасында Алтын каләм Золотое перо 25-нче республика күләм балалар, яшүсмерләр һәм яшьләр матбугаты фестивале узачак. Быелгы фестивальнең төп яңалыгы юнәлешләрнең үзгәрүе. Быел SMM һәм видеоблогинг юнәлешләре өстәлде. ТССРның 100 еллыгына багышланган күргәзмәдә Татарстан Республикасы Милли музее беренче тапкыр Казан ханлыгы хакимнәре портретларын тәкъдим итәчәк. Август аенда республика көненә ачылачак күргәзмәгә килүчеләрне күп сюрпризлар көтә. Алар әлегә игълан ителми. Мәскәүдә бу ялларда беренче тапкыр онлайн сабантуй үтте. Атказанган артистлар белән бергә тәм-том пешерергә, бергәләшеп җырларга һәм хәтта биергә дә мөмкинлек булды. Тик компьютер мониторы артында. Россия башкаласының татар мөхтәрияте кызыклы яңалыклар уйлап табарга тырышты. Ә инде Асадуллаев йорты Мәскәү сабантуйының үзәге булды. Тамашачылар милли көрәшне дә күрә алды, шулай ук төрле уеннарда катнаштылар. Мәскәү татарлары мөхтәрияте сайтында турыдан-туры трансляция барды. Бу хакта тулырак киләсе сюжетта. Бу көнне Асадуллаев йортының ишек алды бәйрәмнең мәйданчыгына әверелде. Керүгә сабантуй мөхитенә чумасың. Бар да әле кеше кебек. Тик татар үзәге каршында ук аңлашыла. Куркынычсызлык кагыйдәләре үтәлгән. Температура үлчәнә, битлекләр киелә, социаль ара саклана.
Мәскәү онлайн сабан туе белән идарә итү урыны башкала татар мәдәни үзәге булды. Бина эче үзгәртелгән, яңа сәхнә куелган, мониторлар, камералар урнаштырылган. Тамашачылар күңелсезләнеп утырмаячак. Җырчы Алсуның ашлы остаханәсе генә дә ни тора. Ул кызлары белән бергә татар милли ашларын пешереп күрсәтте. Насыпаем муку на стол. Теперь давай продолжаем месить. Приветствуем Московский Сабантуй 2020, посвященный 75-летию Великой Победы. И, конечно же, мы поздравляем Татарстан со 100-летием. Мәскәү татарлары мөхтәрияте сайтында туры эфирны һәркем һәм һәр кайда карый алды. Әлбәттә, бу һәр елны Коломенская паркында уза торган халык ияләнгән зур милли бәйрәмебезне алыштыра алмый. Шулай да әлеге Сабантуйда күңелләрне күтәрде. Артистлар моның өчен бар көченә тырышты. Сабантуй берлеге күрсәтәдегән бәйрәм. Бу бәйрәм безне берләштерә. Кайларда яшәмәсәк тә, кем генә булмасак та, бу бәйрәмдә без бердән милләт икебезне ачык күрәбез. Мәскәү татар-башкорт Сабантуйның тагын бер яңалыгы – татар хәрби һәм корал сәнгатен торгызу проекты. Ул Татарстан мөселманнары диния нәзарәте белән берлектә башкарылды. Әгәр дә инде былай килгән вакытта Сабантуйга 100 мең кеше килсә, бу онлайн Сабантуйга миллионлаган кеше катнашалар һәм хәтта бер татар-башкорт халкына түгел, башка халыклар да кызыксынып, бәлки кызыксынырлар, керерләр, карарлар дигән фикерне дә без күз алдына тотабыз. Татар-башкорт халкы өчен генә бәйрәм түгел, башка халыкларда үзебезнең шушы бай Сабантуй аркылы бай гореф-гадәтләрне күрсәтергә шулай ук мөмкинчелек бирә бу. Танылган җырчыларыбыз да янәдән сәхнәдә, гадәти Сабантуйдагы кебек үк дулкынландыргыч мизгелдиләр. Дөнья опера сәхнәләрен тоткан Альбина Шәһимратова да бу көннәрдә Мәскәүдә иде. Коронавирус сәбәпле концертлары булмый калган. Аның каравы, ул Мәскәү Сабантуйында катнаша алды. Я очень рада, что сегодняшняя онлайн-трансляция не только для москвичей, а для татар всего земного шара. Онлайн Сабантуйның виртуаль кунаклары милли көрәшебезне дә карый алды. Дөнья чемпионнары чыгышын рәхәтләнеп күзәттеләр. Безнең өчен бик әһәмиятле бу, бик кирәкле эш. Һәм тамыр тапкыр әйтәм, киләчәктә дә моның кайбер элементларын, шушы безнең гореф-гадәтләрне популярлаштыруда, башка халыкларга күрсәтүдә без моны кулланырга тиеш. Онлайн формат гореф-гадәтләребез белән яшьләребезне таныштыру өчен дә кулай. Шулай дип саный Сабантуй тамашачылары. Бик кызык, бик күп эмоциялар, положительных. Мин бик шат стать частью команды Сабантуя. И бик каты күп кешеләр килде, бик инде интересный такой, инде необычный формат. Беренче мәктәп вот. Бик кызык. Мина татар Сабантуй онлайн бик ошады. Мәскәүдә татар Сабантуй беренче кат уздырылды. Бу бик үзенчәлекле формат, әмма дә ләкин минем уемча татар Сабантуй элекке форматта татар халкы өчен, татар яшьләре өчен кызыграк булыр дип. Бу көнне Казанны яңа билгеләмәсе белән дә кутладылар. Татарстанның 100 еллыгына бүләк башкала хезмәт даны шәһәре исемен алды. Я с большим удовольствием хотел бы поздравить жителей Татарстана со столетием республики. И, конечно же, было очень приятно услышать о том, что состоялся указ президента о присвоении городу Казани звания города трудовой славы. Поэтому с такими знаменательными событиями я вас от души поздравляю. Дай Бог вам здоровья, благополучия и всяческих успехов. Эльвира Хуснетдинова, Динә Газалиева, Татарлар, Мәскәү. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Чыгарылышыбызның икенче өлешендә. Милләттәшләребез күпләп яшәгән Иске Кулатка районы. Дистәләгән мәчет мәдрәсәләре 20дән артык авылы булган Иске Кулатка турында кыска гына вакыт аралыгында һич кенә дә сөйләп булмый. Татар рухлы рус кызы. Насколько это символично и знаково, что наши орнаменты смотрят на мечеть. Или Марджани Бабай смотрит на наши орнаменты и поддерживает нас. Милләттәшләребез күпләп яши торган андый районнар Татарстан белән Башкортстаннан кала, Россиянең бары тик 2 төбәгендә генә бар. Аның берсе Пермь краеның Барда районы булса, икенчесе Ульяновск өлкәсенең Иске Кулатка районы.
Аларның икесендә дә халыкның 98%-ын диярлек татарлар тәшкил итә. Анда озак еллардан бирле татар телендә газеталар чыга, телевидение эшләп тора, мәктәпләрдә татар теле укытыла, авылларда дистәләгән мәчет мәдрәсәләр халыкка хезмәт итә. Бүген хәбәрчебез Рамис Сафин сезне Казаннан 600 чакрым ераклыкта урнашкан Иске Кулаткы якларына чакыра. Иске Кулаткы яклары Ульяновск өлкәсенең иң көньяк районнарының берсе. Өлкә үзәгеннән 260 чакрымдагы бу район Сарытау һәм Пенза өлкәләре белән чиктәш. Монда җирләр бик уңдырышсыз, кара җирле урыннар юк дәрәҗәсендә. Урман болыннарга бай. Көньяк климаты булганлыктан Совет елларында биредә колхозлар кавын, карбыз үстерү белән дә шөгыльләнә иде. Билгеле инде 4 гасырга якын тарихы, дистәләгән мәчет мәдрәсәләре, 20дән артык авылы булган Иске Кулаткы турында кыска гына вакыт аралыгында һич кенә дә сөйләп булмый. Шуңа күрә без бүген сезне бар тик районның бер авылы Югары Терешкага чакырабыз. Югары Терешка авылының исеме аны икегә бүлеп агучы, кечкенә генә Терешка елгасыннан алынган. Елга үзенең беренче башлангычында нәкъ менә шуннан ала. Йөзләгән чакрымнар узып, башка елга чишмәләренең суларын үзенә җыеп, Сарытау өлкәсендә ул мул суларын Иделгә коя. Авылыбызның иске исеме ул Старая деревня дип аталган урысча инде. Архивта яңадан таптым бу метрическая книга Магометанскийда. Старая Терешка дип 1900 елга кадәр йөргән, показывается. Югары Терешка дип инде ул 1906 елдан гына йөри башлаган. Үз чорына күрә авыл чыннан да зур булган. 20нче гасыр башында берничә йөз йорты булган, 1000дән артык кеше яшәгән. Безнең әби бабайлар әтиләр сөйләве буенча авылыбызда 6 мәчет булган. 6 мәчет эшләп торган, авылыбызда 550 азбардан артык булган. Авылыбызда 1000 ярымга халык үз дәврендә булган. 21нче елда авыл яна, әйтергә була берчегә яна авыл. Шуннан күбесе Сибирга, Средняя Азиягә күченеп киткәннәр. Ни кызганыч, бүген авылда кешеләр саны гына түгел, йортлар саны да еллап түгел, айлап кими бара. Бүгенге көндә 150гә якын гына өй калып бара. Шуларда бер яй булмаса икешәр, өчәр кеше генә яши. Күбесе читкә балалар укып бетергәннәр барысы да читкә тартылалар, чөнки эш белән тәэмин ителә алмыйлар. Җәйге ялларда авылга кайтучылар бермә-бер арта. Өлкәнең танылган эшмәкәре Камил Мусин, авыл укытучысы Ислам аби белән Фәридә аның 6 балалы гаиләсендә үскән. 6 баланың барысы да бүген шәһәрдә яши. Беренче класска кергәндә мин монда кирдем 64 елда. 2 класс иде. Беренче класста 2 класс кыргар кеше иде. Вакытында бу мәктәптә 450 бала одновременно укыйды. 2 ел килгән авылга бу мәктәптә укыдым. 10 ел бу урамнарда йөрдек. Тегендә безнең туган өем монда чабышып, монда балачаклар үтте нишлай. Ни кызганыч, моннан 25-30 ел элек 700гә якын бала укыган мәктәптә бүген инде бер генә дә бала укымый. Әлге бинада бүгенге көндә авыл китапханәсе, балалар бакчасы һәм мәдәният йорты гына калган. Туган авылының күзгә күренеп битеп баруына борчылып йөргән Раил Мустафин моннан 7 ел элек колхоз җирләренең 400 гектарында фермер хуҗалыгы оештырган. Эшлибез хуҗалыкта әтием, энем, үзем. Алар инде булыша миңа сезонный вата эшкәртергә җирне, чәчергә. Үзем инде комбайда җыям үзем. Бергәләп каныбыз. Кайчандыр җирле алга колхозы кырларында иген икән, ындыр табагында, терлекчелек фирмаларында гөрләтеп эшләгән техниканың, һәр төрле агрегатларның тимер макетлары бүген авыл музеенда гына сакланып калган. Бүгенге көндә бу музейны тупландырып торабыз көннән-көн. Әбиләребез читкән әйберләрен үзләребезгә тәкъдим итеп китерәләр, я исә барып сорап алабыз. Менә йортлар ябылгач инде элкеге әбиләрнең әйберләре юкмы дип балаларына мөрәҗәгать итәбез. Алар безгә шул әйберләрне китерәләр шушы музейга. Җәйләрен кайчандыр монда укып чыккан егет кызларның кунакка кайтканда, яисә классташлар очрашуына килгәндә, гармун уйнап җырлаганнары мәктәп янындагы күп еллык моңсу тынлыкны азга гына булса да җанландырып җибәрә.
Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, татарлар. Дәвам итәбез. Матур җәй айларында иҗатка тартылу арта. Хәзер бигрәк тә. Без ничек кенә булмасын матурлыкны күрергә, яшәү дәртен арттырырга тиеш. Бүген без сезне татар бизәкләренә гашыйк ханым белән таныштырырбыз. Ул гашыйк булып кына калмаган, бөтен тормышын төптән үзгәртеп, татар яулыкларын иҗат итүчеләрне бергә туплаган. Гаҗәеп эш башкара алар. Иң мөһиме, бик кирәкле хезмәт. Тулырак киләсе репортажда. Татар халкы гомер-гомергә үзенең гореф-гадәтләрен, йолаларын саклап яшәгән. Аның татар икәне йортларыннан, милли киемнәреннән үк беленгән. Бүгенге безнең героебыз милли бизәкләрне мәңгеләштерү өстендә эшли. Таныш булыгыз, Елена Габдрахманова. Ул рус милләтеннән, әмма бүгенге көндә татар яулыкларын иҗат итә. Татар рухлы рус кызы диләр аның турында. Бөгелмәдә рәссамнар гаиләсендә туа ул. 9-нчы сыйныфны тәмамлауга Елена Федорова Леногорскиның сәнгать училищесына юл ала. Ә бит әниләре кызларының табиб булуы турында хыялланган була. Бердән-бер кызларының кинәт ясаган борылышы әти-әнисен бик гаҗәпләндерә. Тик алар каршы килми. Шулай итеп Елена иҗат дулкынына чума. Аннан Чаллы дәүләт педагогия институтын тәмамлый, укыта башлый, иң элек мәктәптә техникумда эшли, язмышы аны Казанга китерә. Началось все с научной работы. Сәнгать буенча югары уку йортында хезмәт иткәндә студентлар белән татар бизәкләре юнәлешен сайлыйлар. Да, мы со студентами начали исследовать тему татарского костюма. Мы пришли к выводу, что у татарки не было своего печатного платка. И мы были шокированы этим открытием и даже несколько возмущены, потому что у всех женщин есть платок, у русской женщины есть павловско-посадский платок. Даже у филиппинских женщин есть филиппинский платок, оренбургский платок, а татарского мы не обнаружили, печатного платка. И мы очень долго думали, у нас была такая дискуссия со студентами, и мы пришли к выводу, что мы просто обязаны заполнить эту нишу. И мы решили не изобретать велосипед. То есть мы искали какую-то технологию. Мы решительно настроились создать татарский платок. Мы долго спорили. Вышивать, но вышитый уже есть. Да. Батик. Очень обсуждали горячо эту тему, так спорили, но батик это не наша технология. Используя современные технологии 21 века. Все очень просто. Бөгелмә шәһәрендә рус мөхитендә туган, үскән кыз бала 20 яшеннән татар бизәкләрен төшендә күрә торган була. 30 елдан соң аның төше үнгә әверелә. Бүген инде ул яшь дизайнерлар белән татар яулыкларын дөньяга таныта. Тырыштык табырга шундый бизәкләр өчен юл. Ничек без бу бизәкләрне башкача күрсәтә алабыз? Без шуның өчен ясый башладык. Яулыклар, чөнки безнең бизәкләребез алар бөтен шәһәрдә, бөтен кешеләрдә күренергә тиеш. Чөнки безнең милләтебез ул бит китапларда гына булырга тиеш түгел. Шуның өчен менә без танышабыз кеше белән, без аңларга тиеш. Ул татар кешеме юк, ул нинди милләттә ул. Хәзерге вакыттагы кызлар өчен, хатын кызлар өчен ясарга, шуның өчен алар современный булырга тиеш. Безнең милли бизәкләребез бар, милли төсләребез бар. Әмма ләкин безнең хәзерге вакытта кызлары, алар төрлечә киенә. Шуның өчен бөтен кайф өчен без ясыйбыз төрле төсләрне. Киләчәктә ничек итеп күз алдына китерәсез үзегезнең яулыкларыгызны? Менә нинди хыялларыгыз бар? Безнең бар бик зур максатыбыз. Бөтен дөнья безнең татар бизәкләребезне танысын, белсен. Шуның өчен без телибез, хәтта Америкада, Австралиядә татарлар гына түгел, бөтен кеше менә бар бездә гжель. Бу гжель бизәкне, урыс матур гжель бизәкне бөтен дөнья белә. Әмма ләкин татар бизәкләрне без тоже телибез, менә бөтен дөнья белсен дип. Каждый день, приходя в наш шоурум, открывая окно, мы видим мечеть Марджани. Это первая мечеть татар. И насколько это символично и знаково, что наши орнаменты смотрят на мечеть. Или Марджани Бабай смотрит на наши орнаменты и поддерживает нас. Ләйсәнә Садретдинова, Татарлар, Казан. Бүгенгә менә шулар, татарлар тапшыруыннан айрылмагыз.
Без милләт яшәешен яктыртабыз. Иртәгә күрешербез.